Исәнмесез. Эфирда Татарстанның көньяк көнчыгыш хәбәрләре. Студияда Лиана Ганиева. Бүгенге программада умарта кортлары ояларын маркировкалаячаклар һәм бердәм системага кертәчәкләр. Тикшерүләрне дәүләт ветеринария хезмәткәрләре һәм Россельхознадзор инспекторлары үткәрәчәк. Альберт Вильданов инвалидлар җәмгыятендә социаль эшләр буенча белгеч. Ул инвалидлар коляскаларын төзәтә. Аларны ничек карап торырга кирәклеген яхшы белә. Әлмәттә мотоцикл операциясе дәвам итә. Дәүләт автоинспекциясе хезмәткәрләре рейдларга чыга һәм мотосезонны ачканнар арасында кагыйдә бузучыларны ачыклый. Умарта ояларын маркировкалаячаклар һәм бердәм системага кертәчәкләр. Бу сатып алучыларны ялган һәм зарарлы балдан саклаячак. Шулай ук умартачыларны контрольдә тотырга мөмкинлек бирәчәкләр. Тикшерүләрне дәүләт ветеринария хезмәткәрләре һәм Россельхознадзор инспекторлары үткәрәчәк. Кагыйдәләрне бозган өчен җитди штрафлар каралган. На каждый улей. Һәр корт оясына шушындый бирка куела һәм штрих-код ябыштырыла. Ул реестрга кертелә. Оннары мәгълүмат Россельхознадзорның Хриот исемле бердәм системасына кертелә. Хәзер чиплау бары тик авыл хуҗалыгы терлекләренә генә түгел, балыкларга һәм кортларга да кагыла. Кортларны өемнәре буенча билгеләп, ояларына штрих-код беркетәчәкләр. Бу корт гаиләләренең һәм умартачыларның санын контрольдә тоту өчен кирәк. Оялар саны артса, яисә кортлар үлсә, ветеринария хезмәтенә хәбәр итү мәҗбүри. Пчеловоды должны. Умартачылар язын кортларны күчереп куйганнан соң тикшерү өчен безгә лаборатория анализларына авыруларын ачыклау өчен үлгән кортларны, билгеле зурлыктагы каразларны һәм 50-60 чамасы корт алып килергә тиешләр. Теркәлү шәхси хуҗалыклар һәм гади гражданнар өчен дә мәҗбүри. Һәр ояга уникаль номер биреләчәк. Моны кортларны утырту яки илгә кертүдән соң 14 көн эчендә эшләргә кирәк. Чип кортларның бөтен гомере дәвамында гамәлдә булачак. Сегодня мы 500 штук. Бүген без 500 дәне авылдан ук сатып алдык, ләкин бу мәҗбүри түгел. Без тәкъдим итәргә мөмкинбез. Бар тәэмин итүчеләр, алар үзләре турыдан-туры сатып ала ала. Бөтен процедураларны үтәргә мөмкин. Без булышабыз, әлбәттә, һәм барлык мәгълүматлар умарта паспортлары белән безгә административка килергә тиешләр, чөнки теркәү бары тик безгә алып барыла. Маркировка булмаган очракта хуҗаларга штрафлар яный. Физик затлар өчен 5000 сумга кадәр, вазифаи затлар һәм терлекчелек предприятиеләре өчен 20 000 сумга кадәр, юридик затлар өчен дә шул ук күләмдә яки хәтта 2 айга кадәр эшчәнлекне туктату да мөмкин. Маркировкаларны дәүләт ветеринария хезмәте һәм Россельхознадзор инспекторлары тикшерәчәк. Барлык корт гаиләләре быел сентябрьгә кадәр маркировкаланырга тиеш. Ул инвалид коляскаларын төзәтә, аларны ничек карап торырга кирәклеген яхшы белә. Альберт Вильданов инвалидлар җәмгыятендә социаль эшләр буенча белгеч, әмма ул гади хезмәткәр генә түгел, кайберәүләргә гади тормыш алып бару өчен никадәр көч кирәк икәнен ул башкалардан яхшырак аңлый. Ләкин аның төп үзенчелеге ул җәмгыятькә чын күңеленнән ярдәм итә. Мы вот ее сейчас обслужим, все поменяем, все, что нужно. И отвезем ему, подарим эту коляску, электроколяску. Бу коляска ДЦП диагнозлы 14 яшьлек малайга китәчәк. Аны берничә коляскадан яңадан җыялар. Аның әнисенә улын йөртү җиңелрәк булсын өчен. Бу остаханәдә чын мөгъҗиза туып тора. Иске коляскалардан Альберт Вильданов заманча хәрәкәтләнү чаралары ясый һәм аларны мохтаҗ кешеләргә бүләк итә. Все это дело мы ремонтируем. Без моны төзәтеп куябыз. Кайберәүләр кирәкмәгән коляскаларын алып килә. Кемдәдер ул гаражда, балконда ята, туганнарыннан калган. Әгәр кемнеңдер шундый коляскалары бар икән, инвалидлар җәмгыятенә китерсеннәр. Без аларны төзәтеп госпитальләргә, махсус хәрби операция зонасына җибәрәчәкбез. Анда егетләргә бик кирәк. Тормышлары моңа кадәр һәм моннан соң дип икегә бүленгән кешеләрне Альберт башкалардан яхшырак аңлый. Ул 15 яшендә гаиләсе белән юл транспорт һәлакәтенә юлга һәм умыртка баганасын сындыра, әмма алга барырга үзендә көч таба. Яңа тормышны җайга салуда аңа кул белән идарә ителә торган АК машинасы зур ярдәм итә.
Бу машина аңа тик утырып кына тормаска мөмкинлек бирә. Ул хәтта таксист булып та эшләгән. Я по жизни суетолог. Мин тормышта суетолог, өйдә утыру минем өчен түгел, шау-шулы эш кирәк. Имгәнгәннән соң 1 ел өйдә утырдым. Анда кызыклы нәрсә юк. Телевизор карап, үзеңне кызганып ятудан башка. Вакытны бушка уздырмас өчен Альберт коляскалар төзәтергә өйрәнгән. Коляскасы аның белән инде 20 елдан артык. Үзенең төп ярдәмчесе белән ул оста идарә итә, ләкин башта булай ук җиңел булмаган. В течение вот всей своей жизни я... Тормышымда күп тапкыр колясканы төзәтә алыр урын таба алмадым. Кайда карага, кайда аның өчен кирәк яраклар алырга. Элек интернет юк иде, бик катлаулы иде. Хәзердә электроколяскаларда йөрүче егетләр өчен хәл авыр, шина алыштырырга да, подшипник табырга да урын юк. Аккумуляторлар турында әйтмим дә. Бу эшләрнең барысы да нигездә, бушлай яисә бартер нигезендә эшләнә. Остахана ачу уе күптән түгел генә барлыкка килгән, ләкин аның белән бергә коммуналь түләүләрне һәм хезмәт хакларын коплау мәсьәләсе дә туа. Чыгымнарны үлешчә коплау өчен әзер коляскаларны арендага бирәләр. Әгәр тамашачыларыбыз арасында изге эшләргә кушылырга теләүчеләр бар икән, ярдәм итә аласыз. Өегездә кирәксез инвалид коляскалары яки аларның запчасть-частьлары бар икән, остаханәгә китерегез. Шулай ук инвалидлар җәмгыятенә матди ярдәм дә күрсәтә аласыз. Барлык мәгълүматны экрандагы телефон аша белергә мөмкин. Әлмәттә мотоцикл операциясе дәвам итә. Дәүләт автоинспекциясе хезмәткәрләре рейдларга чыга һәм мотосезонны ачканнар арасында кагыйдә бозучыларны ачыклый. Мотоциклдагы дәүләт номерын күрер өчен инспекторларга аның хуҗасын туктатырга туры килде. Ачыклаганча, номер пучмаклап куелган. Ул һәр күзәтү камерасына да күренми. Ә йөртүче аптырашта, чөнки инде 15 ел руль артында. Я уже много куда ездил в Абхазию на мотоцикле. А почему номер все-таки вот так? Ну, у меня нет закрепления заводского. Юл кагыйдәләрен бозучылар арасында төрлесе була. Әлеге йөртүчегә беркетмә төзелде. Документларсыз яки кагыйдә бозып йөрүчеләрне автоинспекторлар рейд вакытында тоткарлый. Рейдка шулай ук махсус мотоэкипаж та кушыла. Мотоцикл операциясендә игътибар иң беренче чиратта яшүсмерләргә. Алар өчен сезон җылы һава белән бергә ачыла. Инспекторлар питбайк, кросс һәм эндуро тибындагы мототехника белән уртак файдаланудагы юлларда йөрү очракларын ачыклый. Бу гамәлдәге законнарны тупас бозу булып санала. Управляя автомототехникой, Мототехника белән күбесенчә яшьләр идарә итә. Иң еш очрый торган кагыйдә бозулар транспорт чарасын теркәмәү, идарә итү хокукы, шлемсыз йөрү һәм исерек хәлдә юлга чыгу. Әлмәт автоинспекторлары искәртә, мопед һәм скутер белән бары тик 16 яшьтән генә М категорияләре йөртү таныклыгы булганда гына идарә итәргә рөхсәт ителә. Ә менә мотоцикл һәм автомобиль руле артына бары тик 18 яше тулгач кына тиешле категорияләре таныклык булганда утырырга ярый. Рейдта Татарстанның юл хәрәкәте именлеге дәүләт учреждениесе дә катнашты. Барлык йөртүчеләргә кагыйдәләр турында белешмәлекләр таратылды, ә кагыйдәләрне үтәп йөрүчеләрдән яшьләргә киңәш бирергә сорадылар. Шулай ук автомобиль йөртүчеләргә мөрәҗәгать итәсе килә. Арткы көзгегә ешрак карагыз. Мотоциклның тизлеге һәм динамикасы зур. Ерактан нокта кебек күренгән мотоцикл бик тиз арада сезнең аңа килеп җитәргә мөмкин. Игътибарлы булыгыз һәм юлларда бер-берегезгә хөрмәт күрсәтегез. Мотоцикл операциясе Татарстанда 25 майга кадәр дәвам итәчәк. Автоинспекторлар мототранспорт йөртүчеләренең юл кагыйдәләрен үтәвен катгыйрак контрольдә тота, чөнки җәзалар катгый. Мисал өчен, хокуксыз руль артына утырган өчен 15 мең сумга кадәр штраф, а питбайк белән юлга чыгып йөргән өчен тиешле А яки А1 категорияләре таныклык булмаса 30 мең сумга кадәр штраф каралган.
Келесі сюжетнің героя Лениза Якупова 41 ел элек шафқат туташы хөнәрен сайлаған. Бу вакыт ішінде медицина дөньясы тулысынча үзгәргән. Ә Лениза Абдуловна һаманда үз хөнәренә тугры кала. Это мое рабочее место. Бу минем эш урыным. Монда мин төрле эшләр башкарам. Мәсәлән, билгемәләр, бланкын тутырам. Моннан тыш Лениза Якупова журналлар тутыра, пациентларны озата. Олар өчен табиб кушкан даруларны әзерли. Ул шафкат туташы һөнәрен балачак хыялы буларак сайлаган. Уже мы все время девочки играли. Балачакта һәр вакыт табиблар шафкат туташлары булып уйный идек, уколлар кададык, банкалар куйдык. Шуңа күрә бу балачактан килгән. Мин шафкат туташы булырга бик теләдем. Лениза Абдуловна Республика медицина диагностика үзәгенең кардиология бүлегендә иң тәҗрибәле хезмәткәрләренең берсе. Ул инде күптән яшьләрне укыту эше белән шөгыльләнә. К нам приходят практиканты из нашего медицинского колледжа Альметьевского. Безгә медицина көллияте студентлары килә. Без бик шат алар килгәч, өйрәтәбез, алар бик игътибарлы, безгә ярдәм итәләр. Заман үзгәрә, медицинада бер урында тормый, белемеңне яңартып тору, осталыгыңны югалтмас өчен мөһим шарт. Например, у нас только в кардиологическом отделе. Безнең кардиология бүлегендә генә күпме яңа дарулар, уколлар бар. Елдан-ел медицина технологияләре яңара. Хәзер бездә коронарография үткәрәләр, стентлар куялар. Ә иң мөһиме һөнәргә булган мәхәббәт, шафкат туташының постның пациентлар калдырган рәсемнәр бизи. Кайберләрен бирергә бер генә түгел, берничә тапкыр китерә язмыш. Алар һәр вакыт елмаюлы, игътибарлы шафкат туташын күреп сөенәләр. Много таких у нас пациентов. Мондый пациентлар күп. Киләләр дә, без аларны искә төшерәбез. Алар әйтә, менә тагын килдек, ә сез һаман эшлисез икән әле. Лениза Якупова һәм барлык хезмәттәшләре һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтә. Ул күп кенә башка шафкат туташлары кебек үк бүген дә эш урынында. Велосипед әллә самокат уңайлыракмы? Бу бәхәс һаман да тынмый. Быел шәхси велосипеды яки самокаты булмаганнарга җиңелрәк. Хәзер шәһәр урамнарында прокатта икесе дә бар. Безнең хәбәрчеләр шәһәр урамында әлмәтлеләр белән аралашты. На транспорте душно. Җәмәгать транспортында эссе, тәрәзәләр дә ачылмый, ә самокатта тиз, уңайлы. Үзем дә аларга җыенам. Вчера еще катались. Кичә генә йөрдек, бик уңайлы, кәрҗиннәре дә бар, арендасы да җайлы. Безгә бик ошады. Быел велосипедлар пәйда булуына шатбыз, чөнки нәкъ менә велосипедта йөрисе килгән иде. Чынлап та бик уңайлы, минемчә бернинди кимчелекләре юк. Әлмәттә велосипедларны арендага бирү 7 ел элек, ә самокатларны 4 ел элек барлыкка килгән. Самокатларның маневрлы булуы аркасында соңгы елларда велосипедларга ихтыяҗ кимеде. Халыкны сәламәт яшәү рәвешенә җәлеп итү өчен быел прокаттагы велосипедлар һәм самокатлар саны тигезләнде. Арена тәртибе икесендә дә бер үк. Велосипед арендасы ярты сәгатькә 40 сум тора, аннары һәр минуты 1 сум, ә самокатларда старты 30 сум, һәр минуты 7 сум. Арендага алынган транспортны шәһәр буенча урнашкан 150 махсус велопарковканың берсендә калдырырга мөмкин. Татарстанда җәмгыять киңлекләрен яңарту өчен тавыш бирү дәвам итә. Үз тавышын Әлмәт халкы да бирә ала. Быел шәһәр һәм район буенча 7 объект исемлеккә кертелгән. Тавыш бирү tatarstan.ru порталында уза. Ул 12 июньгә кадәр дәвам итәчәк. Төзүчеләр проспектында Әлмәт хастахана шәһәрчеге территориясе, Түбән Мактамада Некрасов урамындагы бульвар, Герцен урамындагы җәяүләр зонасы, Шамсинур паркы, Ватанны саклаучылар урамындагы Каенлык, Кәләй авылындагы ял паркы, Сабанчы авылындагы ял паркы. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар. Хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам. Исән, имин булыгыз.